Өмітлерінің таңға көшіп яқтырып бүркілуі, дahillikның шилтер-шилтер шишмәдәй сибелеуе. Кем булыр ул тормышында не визер киләчәген, уйлый күңел башкаларга тик шатлык бирәчәген. Тәңресенең игелекле әмере белән ингән ул, бу дөньяга үз сүзләрен әйтер өчен килгән ул. Тигез булсын тиңе белән хөрмәтләсен улыны, ул җәмгыять тугайында иркә милләт кылына. Тәрбия традициялары, кануннары шәһәрнекенә, авылныкына бүленә алмый. Әмма бүген җыелышларда утыручы әти-әниләребезгә карыйм да, йөрәк әрни дип яза укытучы Сибгатуллина Фәния Әкрәм кызы. Кая югалттык без әби-бабайлардан килгән тәрбия калыпларын, без үзебез олыларның эшләрен үрнәк итеп, сүзләрен тыңлап, үзләрен хөрмәт итеп үскән буын. Ул яктан үзебезне бәхетле буын булган дим. Октябрятлар һәм пионерлар сафына керер өчен кечкенәдән зур омтылышлар, максатлар куелган иде алдыбызга. Гаиләдә дә, балалар арасында да эш бүленгән иде. Кушканны беребез тизрәк эшләп бетерсә, икенчебезгә булышабыз. Ничек тизрәк эшлисең, уенга шул кадәр күбрәк вакыт кала бит. Әби-бабайның, әти белән әнинең нәрсә әйтергә теләүләрен күз карашларыннан аңлыйдык. Күрәсең, эш белән тәрбия дә безнең аңыбызга тирәнрәк үтеп кергән. Хөрмәтле әти-әниләр, сез шушы буын чылбырын дәвам итүчеләр. Бала тәрбияләүдә сезнең мобиль һәм гыйлемле булуыгыз аеруча мөһим. Күзәтүләрдән бер мисал. Балалар бакчасына мәктәпкә сабыйларын машиналарда җилдереп китерүче әти-әниләр көннән-көн арта бара. Сүз әнә шул машиналардан йылы-йылы чыгучы балалар хакында. Аларны машинадан көчкә тартып төшерәләр дә, этә-төртә ишектән эшкә кертеп җибәрәләр. Юатып юмалап торырга вакыт калмаган. Әти-әниләрнең эшкә йөгрәсе бар. Битеннән үбеп, матур көн теләп, уңай халәт тудырып китүчеләре дә бик күп. Кайсы баланың көне ничек үтәсен, сез үзегез үк яхшы беләсез. Бүгенге җыелышларда утыручы күпчелек әти-әниләр мәктәпләребезне кичә генә тәмамлаган егет-кызларыбыз. Андыйларга карыйсың да, май шүлмәгә тышыннан билгеле дип уфтанып куясың. Буыннан буынга әти-әни, әби-баба тәрбиясе күрмәгән папа-мамалар үзләре белмәгәнне, үзләре күрмәгәнне өйрәтә алмый шул сабыена. Балалар бакчасындагы тәрбиячеләргә, оннан укытучыларга ышанып тапшыралар бала тәрбияләүне. Кызганыч, бу күренешләр авылга да, шәһәргә дә хас. Мәктәптә 27 ел эшләү дәврендә миңа да мәгариф өлкәсендә барган төрле үзгәрешләрне күрергә насип булды. Әмма ничек кенә тырышсак та, бала тәрбияләү өлкәсендә сораулар әле кала бирә. Яңа стандартлар, бихисап заманча технологиялар тәрбия өлкәсендә гомуми кагыйдә булып, әзер рецепт булып тора алмыйлар. Өлкән буын яшьләргә комачауламык дипме, әллә алар артыннан җитешмәүне сәбәп итеп, тәрбия чараларыннан читләшә баралар. Ә бит тәрбиянең иң отышлысы ул үз үрнәгендәге тәрбия. Ничек кенә әйтсәк тә, бала гаилә җимеше. Ата-ана орлыгыннан шыткан үсенте ул. Димәк, гаилә тәрбиясе ныклы нигез. Тирә-юнебездә эш буын тәрбиясендә үсүче онык-оныкчалар бик күп. Минем дә шушы буын чылбырын дәвам итүче якыннарым, күршеләрем, туганнарым бар. Мин үзем дә шул чылбырның бер буыны. Бишек җырларын, планшетлар, әкият китаплар укуны әллә ничә төрле канал кушылган телевизорлар, кул уеннарын, телефон уеннары алыштырып барган заманда яшим, эшлим. Без буыннан буынга күчеп, әти-бабадан калган тәрбия ысулларын, калыпларын югалтып барабыз шикелле.
Туган телдә җырлый чишмәләр, туган телдә шаулый таллар, туган телдә дәрсән генә, туган җирем мине аңлар. Сайрап тургай мәңге сайрап, аңлыйм мин телеңне. Син сайрасаң дөнья ямьле, яшәве бик күңелле. Сайрый тургай туган җирем, шатлыкка күмеләм. Тургай җыры, тургай моңы минем дә күңелемдә. Җырлый бүген бөтен дөньям, тургаем телендә. Мин кушылып җырлыйм аңа, әткәмән кәм телендә. Җырлый бүген бөтен дөньям, әткәмән кәм телендә. Бала кымышауламаса, аяк астында буталып йөрмәсә, сораулар биреп йөдәтмәсә, шул бик җиткән дибез. Аны тынычландыру ысулы бик шәп. Телефон яисә компьютер уены. Ашарга да сорамый, үз эшен эшләп, компьютер уены белән алданып утыра сабый. Кызганычка каршы кичке ашны ашап алганнан соң, бер балалы гаиләнең вакыт үткәрү, ял итү ысулы да шул ук. Компьютерда колагына колакчыннар киеп утыручы әни, ул дуслары белән контактта язаша. Соңгы яңалыклар белән бүлешә. Әти кеше iPadта бирелеп машина узышы, атышлы сугышлы уенын уйный. Бала кулында телефон дигәннәр. Куркыныч тавышлар чыгарып, урынында сикергәләп уен уйный сабый. Ул бер кемгә дә кымышауламый. Сәгате җиткәч, елатып уеннан айырып алалар да йокыга салалар. Ул нинди төш күрә икән? Икенче көнне бакчада очрашкан дуслар зомби, тагын әллә кемнәр булып уйныйлар. Булмас димәгез, авылда да, шәһәрдә дә вакыт уздыруның төп ысулына әйләнеп бара бу уеннар. Бала белән чана-чаңга шуучыларда, кымда уйнаучыларда, кул эшләре белән шөгыльләнүчеләр дә бар-барын. Баласы белән бергә булган һәр минутын файдага уздырырга тырышучылар да җитәрлек. Тик булар сирәк күренешкә әйләнеп китмәсә ярар иде. Ничек кайтарырга безнең бабайларыбыз, әбиләребез тәрбиясен? Мин үзем шулайрак дип фикер йөртәм. Бу проблемага безнең җәмгыятьчелекнең дә колак салуы кирәк. Тәрбия институтларын җанландырып җибәрү өчен күп көч кирәкми бит. Бары тик тәрбия программаларын өйрәнеп, анда акыл ияләренең, мәгърифәтче галимнәребезнең дә фикерләрен, тәкъдимнәрен өстәргә кирәктер. Ишетергә өйрәнмәгән бала тыңлый белми. Ә сүзләрнең кыйммәтлесе заман үтү белән онытылмый торганы дип әйтеп калдырган Ризаэддин Фәхретдин. Баланы китап укып кына, ниндидер кагыйдәләр өйрәнеп кенә шәхес итеп тәрбияләп булмый. Балалар бакчасыннан ук безнең балаларыбыз нинди генә түгәрәкләргә йөрмиләр, әмма күбесе фикерләрен аңлата алмый, аралаша белми. Балалар өчен дәү әни күчтәнәче, әбием әкиятләре, безнең гаиләнең серле сандыгы һәм башка төрле аралашу клублары, өлкән буын белән очрашулар җитми. Балаларыбызга безнең ихлас яратуыбыз, аралашуыбыз җитми. Сорауларга җавап бирергә вакыт тар, ашыгабыз, чабабыз. Әбиле бабайлы өйдә үскән сабыйлар тормышка тизрәк ярашалар, кызыксынучанрак булалар. Аларда олыларны хөрмәт итә белү бар, туганлык җепләре ныграк. Мин шәхсән күршеләребездәге тәҗрибәне дә күреп фикерләремне ныгытам. Әлбәттә, авыл җирендә бала иртәрәк кул арасына керә. Ул әти-әнисенә карап кушылып эшли, кичкенә әнә сеңелләр карады аның өстендә.
Вак-төяк үй эчендәге йомыш үтәүне дә балаларга ышанып тапшыралар. Авыл җирендә табигать тәсирлерәк, терерәк бит. Шуңа да балалар шишмә урманнарга, кош-кортларга игътибарлырак, аларда тереклек дөньясын аңлау хисләре тирәнрәк була. Бүген дини тәрбиягә дә ихтыяҗ зур. Аңа көннән-көн игътибар арта. Гаиләдәге дини тәрбия педагогик тәрбияне тулыландыра. Тик аны сайлау алдында калдырырга ярамый. Үсә-үсә бала үзе сайлау хукукына ия булырга тиеш. Тел белү, ана телен балага өйрәтү дә гаилә тәрбиясеннән килә. Бу өлкәдә әти-әни җаваплылык тоярга тиеш. Гаиләдә нинди телдә аңлашалар, шул тел бала өчен ана теле, аралашу теле булып кала. Без, укытучылар, үсеп килүче буында милли аң, туган ил, милләт өчен горурлык хисләре тәрбияләргә омтылабыз. Таулар да долалар, сезнең юл, балалар. Көннәргә җырларны тигезләп бүлегез. Еракка сәфәргә кузгалып киткәндә, бу изге туфракны иелеп үбегез. Ил якты, гөлләргә җир туфрак булдылар без күргән хәсрәтләр, без күргән кайгылар. Сезгә җаннарым, сөенә белсәгез, гомергә җитәрлек шатлыклар калдылар. Күктәге йолдызлар, батырлар мирасы. Адашкан чакларда аларга килегез. Нәкъ алар шикелле ирекне якларга кан төсле фактан шлемнар тегегез. Шлемнар тегегез, аларны әлегә куйгыз батырлар кабере өстенә.
аларның варысы, үлемсез нәселе, кадерле дәвамы бары тик сез генә. Оныта күрмәгез, йөрәктә бер яра, ил сөяр батырлар күмелгән һәр кабер. Бу җирдә аларның яшьлеге, ялкыны, идеалы, хыялы, намусы без хәзер. Көрәштә атылган һәр йөрәк безнеке, атылган хыяллар, атылган моң җырлар. Аларны оныту яшәүдән туктау ул. Оныткан кешеләр кояшны җуярлар. Батырлар йөрәге безгә ни биргәнне онытсак әгәр дә, я, безгә ни булар? Йөрәкләр үләрләр, кыялар күмәрләр, кыялар өстенә упкыннар ыргылар. Оят бу дөньяга караңгы булырга. Күр, күпме кешенең чәчләре агарган, үз илен, иделен, тормышны яклаган батырлар турында җыр башлык яңадан. Һич яшәп туймаган йөрәк ул туган җир. Каһарман уллары барысы да исәннәр. Яшиләр офыкның кан төсле алыннан, әйтерсең һәрберсе күлмәкләр кигәннәр. Әйтәләр шикелле, дарьядан давылга, давылдан дарьяга көрәшкә атладык. Сынады берәмләп, сынады замана, дөньяны якладык, тормышны сатмадык. Сезне бит балалар ил күреп куана. Җир шары сыйган, әй, сөйкемле күзләргә саклагыз җир шарын. Күздәге алманы кешенең төсе гел күзләрдән үзгәрә. Таң нурышык булып долага тамар да, көзгедәй күл булыр, үзеңне күзәт бер. Үзеңнән үзең син курыкма шул чакта, көрәшләр бу нурлы йөзеңне үзгәртер. Тыңла син җаныңны, имәннәр шаулыймы, каеннар җырлыймы, моң бармы җаныңда? Шауласа, җырласа, шул җырың тынмаса, кояшлар, яңгырлар, яшеннәр бар алда. Яшеннән аерылып кал да син, ян, дөрлә, уяу бул, сиздерми сүнмәсен ялкының. Син кеше. Галәмнең нәни бер кояшы җылыта йөрәгең бу җирнең салкынын. Көннәрне ял итеп, бозларны эретеп яшәми калганнар барыбер үкенер. Мәңгелек юлында җил булып искәнче бер балкып нурлану үзе ул бер гомер. Балкыгыз балалар, нурлансын далалар, ямләнсен көн саен җиребез, күгебез. Еракка сәфәргә кузгалып киткәндә, бу изге туфракны иелеп үбегез. Basılarım kırlarım
Җирләргә сагынып кайта, Разналар баша изләре, Көннәремдә күрәм төшләремдә, Ул шәһәрне авыл кичләре. Арышларым, кодайларым, басуларым, кырларым, минем якты өметләрем, җырланачак җырларым, җырланачак җырларым. Бала тәрбияләү гомерлек процесс. Ул кеше туганнан алып соңгы көненә кадәр дәвам итәргә тиешле. Шуңа да тәрбия өлкәсендә гаиләгә җәмгыять, анда барган уңай үзгәрешләр тәэсир итә. Бүгенге замана баласын тәрбияләү аеруча җаваплы. Чөнки без тәрбиячеләр заманадан калышыбрак атлыйбыз. Без бүгенге көн балаларына кызык шәхесме, аларга үрнәкме? Тормыш тәҗрибәсеннән, белемнән кала тагын нәрсә белән кызыксындыра, ышандыра алабыз без аларны. Тәрбияче, тәрбияләүче үзе үрнәк булса гына, гыйлемле һәм камил булса гына бала аңа тартыла да бит. Димәк, яшь буынны тәрбияләүдә дә креатив булу, иҗади булу, һәр вакыт белемгә, яңалыкка омтылуны максат итеп куярга кирәк. Ризаттин Фахретдин былай дип язган: балаларыгызны үзегезнең заманыгыздан башка заман өчен укытыгыз, чөнки алар сезнең заманыгыздан башка бер заманда яшәү өчен дөньяга килгәннәр. Уллар үстердем мин, сөеп кенә, балакайлар, бәбәкәшләр диеп кенә. Яулык бәйләп, аляпкычлар киеп кенә, алларында йөреп, биеп кенә. Үсте алар әни сүзен иртә итеп, тел белмәгән малайларга тел өйрәтеп, җырлый белеп, бии белеп, көйли белеп, туган телдә матур итеп сөйли белеп. Үсеп җиткәч, бер көн килеп нәрсә күрәм, әйләнгәннәр туган телгә арка белән. Үз телләре читтә калган, онытылган, икесе дә татар атлы урыс булган. Урыс булган, кайда минем биргәннәрем, үз телемдә елаганым, көлгәннәрем. Туган телнең иң гүзәл сөйленнәрен тезә биләүләргә тергәннәрем. Күңелемнән шулай уйлыйм, авыр сулыйм, яшьсез генә үксеп кайчак эштән ялыйм. Һәм юатып куям тагын үз-үземне. Биргәннәрен кайтыр бердим, бул түземле. Бу заманда балаң белән ниләр булмас, ана сөте белән кергән онытылмас. Йөрәкләрдән биргән калыр йөрәкләрдә, үз җимешен бирер ул дим кирәк мәлдә. Дөрес килде минем фараз иткәннәрем, üzгәләнеп ялварганым, көткәннәрем. Үз өемдә үз телем, үз көй моңнарым, җаннарыма ява ләйсән яңгырлары. Җаннарыма ява ләйсән яңгырлары, иң катгый бу киңәшем шуннан бары. Килереңдә язмыйм дисәң туган телдән, сабыеңа бир син аны туган көннән. Тоеп үсен балаң туган телнең тәмен, аның аша белсен дөньяларның гамен. Үсен аның гүзәллеген, моңын тоеп, туган телен бар телләрдән өстен куеп. Туган тел һәм туган җир һәм туган ана бары шунда гына газиз булыр аңа. Чәчәкләргә тиңеләп матурым дип, әнкәй мине кочып ала.
чыккан сайын ерак юлларыма дұғаларын қылып қаласың. Минем үшін утылар ютасың син, шатлық дарьялары кишесің. Тимесін дип тұрмыш салқынары, жылы жилер болып бисесің. Минем үшін утылар ютасың син, шатлық дарьялары кишесің. Тимесін дип тұрмыш салқынары, жылы жилер болып бисесің. Nazılarında min sabıyın sinin düğenide, Kengешlerin birip yaşa jirde, Koyaş bulup balkı kügemde. Minim üçün utalar yutasın sin, şadlık daryaları kişesin. Timesin dip durmuş salkınları, жылы жилер болып бисесің. Минем үшін уталар ютасың син, шатлық дарьялары кишесің. Тимесін дип тұрмыш салқынары, жылы жилер болып бисесің. Kabul bulsun izigi tilegim, bala koşun qaytıp qonar üçün, bu sinenke yeşil diregim. Minim üçün utalar yutasın sin, şadlık daryaları kişesin. Timesin dip durmuş salqınları, жылы жилер болып бисесің. Minim üçün utalar yutasın sin, şadlık daryaları kişesin. Timesin dip durmuş salqınları, жылы жилер болып бисесің. Bala koşun qaytıp qonar üçün, бұл синенке yeşil tiregim. Кеше гомере бик кыска. Шушы вакыт эчендә ул күп нәрсәгә өлгерергә, укырга, эшләргә, тормышта үз юлын табарга, гаилә корырга, балалар үстергә, яхшылыклар кылырга, үзе турында киләчәк буынга якты истәлек калдырырга тиеш. Мин гаиләне киләчәк буыннар тәрбияләнә торган кош оясына тиңлим. Кош баласы оясыннан очканда канатлары нык булырга тиеш. Безгә ата-аналар укны гаиләдә юнарга өйрәтергә тиеш. Буш нигездә тәрбиясезлек хөкем сөргән гаиләдә үскәннәр ук юна алмый. Адашып югалып калалар. Аларның гаебе бармы соң? Ата-ана баласына дөрес юл күрсәтмәгән, укны юна белмәгәннәр. Гаилә кешегә кирәкле җылы учак ул. Адам баласына һәр вакытта да кайтып сыйынырлык нигез, тыныч почмак кирәк. Ни генә булмасын, кеше гаиләдә ял итә, рухи көч җыя, күңелен бушатып, күңел җәрәхәтләрен дәвалый. Тату, дус, бердәм гаиләләр генә ыру нәселебезнең абруен арттыра, сәламәт тормыш нигезен тәшкил итә. Һәр гаилә айрым бер дәүләт диләр. Минемчә, бу бик дөрес. Чөнки һәр гаиләнең үзенә генә хас йолалары, бәйрәмнәре, хәтта законнары бар. Мин үзебезнең гаиләбезнең туграсын иҗат иттем. Тугра гаилә символы. Безнең нәсел гомергә җир белән бәйле булган, иген иккән, терлек үстергән. Туградагы башаклар шул хакта. Гармун
Безнең гомерлек юлдашыбыз, кешеләргә моң таратабыз, шатлык, куаныч өләшәбез. Заман белемле булуны таләп итә. Туградагы китап шуңа ишара итә. Чөнки буыннан буынга күчә килгән мәгърифәтлекне без дәвам итәбез. Атадан күреп, ук юнабыз. Туградагы солдат илебез сагында торырга әзерлегебезне күрсәтә. Туграда күрсәтелгән законнар, гырыф-гадәтләр, йолалар буыннан буынга күчә килә. Һәр гаилә үзе бер серле сандык ул. Ата улын, ана кызын тормыш нишкәлекләрен аңларга үзенчә өйрәтә. Киләчәк гаиләдә салына, ата-ана укны ничек юна, бала шундый була. Тату гаиләдә тәрбияләнгән бала аның җылысын саклап сүндермичә киләчәк һәм бәхет угын юначак. Бу дөньяда ничек яшәсәк тә, агым судай вакыт тиз үтә. Уфтанмаслык булсын гомер юлы, татулыкка җирдә ни җитә. Алмағаштан инде құйылғаннар, салқын жерде ята алмалар. Салқыннарда қалған алмалардай, урамнарда қалған балалар. Құйылсыннар, әйдә алмалар, шатланышып жейсін балалар. Құрымасын өмір алмағашы, исән булсын ата-аналар. Құйылсыннар, әйдә алмалар, шат елмайсын жердә балалар. Құрымасын өмір алмағашы, исән булсын ата-аналар. Балам бәгърем диеп кемнәр әйтер, бураннарда ялгыз калганнар. Җылы эзләп урамнарны иңли, җан җылысыз калган балалар. Құйылсыннар, әйдә алмалар, шатланышып жейсен балалар. Құрымасын гомер алмағашы, исән булсын ата-аналар. Алмағашлар инде құйылғаннар, қар астында қалған алмалар. Бураннарда, салқын урамнарда, жылы күтіп үкси балалар. Құйылсынар, әйдә алмалар, шатланышып жейсін балалар. Құрымасын өмір алмағашы, исән булсын ата-аналар. Құйылсынар, әйдә алмалар, шат елмайсын жердә балалар. Құрымасын өмір алмағашы, исән булсын ата-аналар. Құрымасын өмір алмағашы, исән булсын ата-аналар. Исән булсын ата-аналар, исән генә булсын балалар. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез балалар безнең киләчәк исемле тапшыру тыңладыгыз.
Тапшыруда материаллар Сөембикә журналларыннан алынды. Фәния Сибгатуллина мәкаләсе, Гөлназ Гатауллина нәсере кулланылды. Һәм Рауил Рахман, Рәшит Әхмәтҗанов шигырьләре яңгырады. Ә инде музыкаль яктан Алия башкаруындагы Туган телдә дәшәм генә, Марат Файрушин башкаруындагы Тик туган җирдә генә, Маликовлар башкаруындагы Туган туфрак, Гөлназ Асаева башкаруындагы Әнкәй яшел тирәгем һәм Айдар Галимов башкаруындагы Алмалар исемле җырлар бизәде.